Xayrlı kün, hürmetli milletteşler. Bugün bizning uchrashuv o'rni Qozon degan topshiruvimizni qunadag'a Penzadan kelgan milletteşimiz donliqli Shakir Pashaning unug'ining unug'i Tumerkina Firdavs Qazim qizi. Xayrlı kün Firdavs xonim. Esenmisiz. Biz sizni Qozonda ko'ruvimizga bek shod. Mana siz ömür boyu deb aytsak da bo'lar, bu sizning boshqargan ishingizni bek zo'r ish boshqargansiz. Mana babag'izning babasına bütün dokumentlarını jiyib, arxiv materiallarını toplab, motorgina kitap çıkargansız. Ol Shakir Pasha izlerinden deb atala. Ede boshqa söylep ketaylik, kim bo'lgan ol Shakir Pasha? Shakir Pasha eňelikden ol bek okumushly mulla bola. Ol avılda mulla bolup işli, no ızak işlerge elgirmi. Ol indan şun Türkiye'ge okurga kite. Hem Türkiye'de qala. Hem Türkiye'de kala. 1874 yılına kite. Mana ol hem ulanda Pasha bitnil general degan söz şulay bit. Da, ol anda bek zor derecege jite. Вот Анын дәрежеге жетуі только бір өзінің оқымышлығы бойынша өзінің шондай Ақыллы болу арқасында шондай зор дәрежеге жеткен кіші. Аны бір кімде тібәріп те еретмеген, кімде анарға бұлышмағанда, аның инде шол өзінің ақылы бойынша шондай зор дәрежеге еріше. Mana ona yardım etüşler bulganlar indi tik turgandagına bitinde üsüp ketip bolmay kimlerdir tege yardım kolu suzuşlarda Türkiye'ye barıp çösün biteli. Mana nişik ol şol yoluna sızdı eken. Вообще әбиемнің сөйлеуі бойынша ол Түркияға келіп кіргеч, Түркиядағы мәчітке кіре. Мәчітнің мұлласы мұнын бек тырышып, Алладан сыралған ярдәм сұрауынан намаз оқуғанын тыңлап тұрғач, инде сыры, сен кем дейіп инде. Бұл әйтіп бере, что мен Россиядан келдім, мында кемімді yok, вообще бір яңғыз ятим бала кебек. И вот шол мұлла инданарға бек инде болыша, өзіне перут мұллалық кісіре шол неде мәчітте. Аннан инде шол неге оқи тұрған неге военно-морской школға оқырға кере инде. И вот ол ең болышучы вообще санала инде шол мұлла аны бегенде поддерживать етті. Mana bitinde sultanға хезмәт итүче зур дәрәҗәгә ирешкән, генерал дәрәҗәсе алган. Менә нинди сыйфатлары өчен бирелде икән бу исем аңа? Ол качан алып бара башлый Перут Осман Паша, шул Осман Нури Паша янында алып бара Перут переговорлар вакытында ол бик шундай тонкий кеше булган. Кеше белән сөйләгәндә уже күзенә баккач ук аңлы булган. Бу ни хәзер нинди ответ бирә, нине эшләргә була, нине эшләргә ярамый дигәннәрне ол Осман Пашага да булыша, ахырсында инде ол Султан Абдулхамидның кылагына инде бу баланың не дите даны, и ол аны үзенең янына алып иң якын вәкиле ясый. Ике султанга хезмәт итә инде ул. Ну, Осман Пашадан китә инде, получается, ул бу янында инде Абдулхамид янында да, Султан янында инде бик эшли, бик Султан инде, конечно, бик күп анарга булыша. Вот. Шулай дәрәҗәгә ирешә. Монда бит инде калган гаиләсе була, хатыны, улы. Менә мондагы гаиләсе турында сөйләгез, сез шул гаиләнең тармагы бит инде. Мин шул гаиләнең тармагы, ул монда Россияда аның бер генә ылы кала. Ул ылда ул киткәч 2нче елны туа. Ул китә 1874 елны. Бабам Хасан туа 1875 елны. Ул аның туын да хаташагына беле. Ну, вот Менә Хәсәннең тармагы турында сөйлә. Хәсән монда кала бит инде, монда яши. Хәсәннең эч ланы сау була, аның ланнары була, но кичкенәдә үләләр. И вот минем әбием, самый старший, 1894 елны туа. Бу Хәсәннең кызы. Хәсәннең кызы. Исеме ничек әбигез? Фатима Хәсән кызы. Вот. И Зелкарней браты, и Идрис браты була. Идрис браты Ленинградта блокада вакытында үлә. Ә инде авылыбызда тотып шул ике гаиләдән без аныңыныклары
сакланып калабыз. Вот Зелкарнәйнең эч баласы була, әбиемнең балалары, и вот алардан инде без дәвамчылар да. Сезнең әбиге бу әти ягымы, сезнең әни ягымы? Бу әнием ягы. Әниең ягы. Әнием ягыннан бөтен вот шул Шакир Пашаның гаиләсе бөтенесе укымышлы зур муллалар, имамлар, указной муллалар булалар. Әтием ягы, минеке Кязым ягы, ул инде мырзалар ягыннан. Бу Кязым Дашкиннар. Да, Дашкиннар, да, мурзалар төбеннән әтием. Менә мәсәлән Шакир Паша бит инде тегендә китә, башка гаиләсе була, төрек кызына өйләнә, анда балалары 4 баласы була. Менә алар белән элемтәгез бармы сезнең? Да, ул анда китә, анда өйләнә, шундый ук семья барлыкка килә. 2 кыз баласы, 2 малайы анда була. Алар точно так же безнең кебек баралар, вот поколение бара монда бездән, анда аның яңа гаиләсеннән бара. Без алар белән хәзер элемтәдәләр, сөйләшәбез. Алар белән кызым языша, мин нине английский телне, к сожалению, белмим, безнең вакытта иностранный тел укымадык. Ну вот кызым алар белән элемтәдә. Без сөйләшеп торабыз. Фирдәүс ханым, менә туганлык җепләрегез дәвам итә, Аллага шөкер, бит. Ансы да зур әйбер. Менә сезгә бу китапны язганда күпме вакыт кирәк булды? Менә бу китапны туплауга, мәгълүматны туплауга ул бит җиңел эш түгел. Бу китапны башыма килгән, вот ой килгән, фикер килгән, әлдә 6-нчы класста укыганда миңа әбием сөйләй иде аның турында. Аннан зурая башлагач инде ул миңа яхшылап сөйләп бирде. Шакир Паша кем булган, кая калган, шуннан соң инде минем әбием эзләкләп баккалаган иде, но таба алмады. Ездә 47 ел буена ул югалып без хәбәрсез торды да. Аннан инде мин тотындым аның турында җыярга материал, архивларда яздым, күп архивларга яздым, хатларында бер куча. И Пенза архивында да эзләдем. Вот монда алып килдем, аның бер генә документы, аның туган документын алып килгән идем. И ул 1855 елны туган Хасан нидән Мөхәммәд Шәриф Әбделмән улының баласы була. Ничәнче баласы була икән? Бу малайлардан 4-нче малай була, аның 12 баласы була Шәрифнең. Аларның 7 малайы була и 5 кызы. 7 малайдан 6 малай муллалар була. В том числе и Шакир Паша тоже. Ул авылда берәс муллалык эшли. Ул бит инде Бухарада укып кайта, Төркиядә укып кайта, укыган була бит инде, бит. Төркиядә укып кайтмый. Ул укый Бухарада, Средняя Азияда. Шул затлардан укып кайткач, аннан Төркиягә китеп бара. Аннан инде да әйләнеп белгерә. И китә инде вот ул инде укыган вакытта ук Россия даже вот это военный переворот булырга тиеш иде. Шул вакытларда инде ул бик кызыксына Россия тарихы белән и военный булгысы килә. Вот ниде безнең Яваевлар төбендә бит тотып Фамилиясе Яваев аның. Яваев аның да ул төптә вот бер полоса бара, вот братлар безнең тотып безнең төп бөтенесе муллалар, имамлар булганнар. Аның аларның башка братлары төп бабабыздан анда бар третий гильдия купечествога да районга киткәннәр, район уезд тогда Чимбарейзе булган. Бар, төрле халык бар. Вот безнеке инде берсе әни ягы, берсе әти ягы инде буларның, шулай бит? Юк. Ул карт бабаның 3 баласы була. Берсе башка юл алып китә, берләре купцы була, берләре вот бу инде бу мулла. Да. И вот безнең Шәриф Әбделмән улы, Әбделмән Багдан улы. Вот Багданның 3 малайыннан берсе китә нигә Касимова ягына, шулай ук однодворец булып, берсе китә третий гильдия купечествога Чимбар уезына. Вот бу инде Багдалның Әбделмән улы, первый хатыныннан туган бала ул була. Ул инде Качкарудан бер каяда китмей, Кутеевкадан. Ул муллалык алып бара, тоже бик укулы була, ул тоже Средняя Азия буеннан укып килә. Анарга 28 яшь булганда указной мулла дигән уже должность бирелә. Вазифа. Ул булса да әлдә бер мәчеттә генә түгел, яңа төзелә торган мәчеткә дә аны указной мулла дип алалар. Ул документлар архивтан таптым мин, алар сохранился, мин аны китапка да куйдым. И вот ул үзенең 21 яшьләрендә 2 мәчетнең указной мулласы булып эшли. Аның булган белеменә бөтен муллаларның хайран калып
вот бик инде башлы булган. Ол тоже халыкны тирле үләннәр белән дә лечить итә булган, дыгалар белән дә лечить итә булган. Вот мин монда алып килдем, инде китапларын, вот кайсылары белән алар мәдрәсәдә Менә укыганнар. ул китаплар арасында ничәнче еллык китаплар бар? Анда 1888 ел, мин белгәнчә 901, 10-нчы, 16-нчы еллык 100 елдан артык тарихы булган китаплар бар инде Да, монда. да. Субханалла, сакланганнар. Сакланып Кадерләп сакласын, сакларга була, шулай бит. Һәм инде бу буыннан буынга тапшырып, сезнең кызларга да күчә барачак бит инде. Иншалла, иншалла. Менә Шакир пашага яңадан әйләнеп кайтыйк әле. Ул кире Россиягә кайтамы, кайтмыймы? Юк, ул артык Россиягә кайтмый, потому что аның әтисе качан ул укырга киткәндә 1874 елны ебәрми аны. Ул аның дәвамчысы дип күрә, что ул указной мулла булар, дәвам итәр шул мәдрәсәдә укытыр. Но Шакир паша башка юл ала инде. Әтисе ризалыгын бирмәенчә, ул әтисенең ризалыгынсыз китә. Шуннан соң Шакир паша авылда бер кемгә дә аның турында иске алырга да рөхсәт бирмәй, запрет куя инде. И әйтә, минем ылым юк, ул үлде. Инде качан Шакир пашаның малае туа, Мөхәммәд Шәриф инде атасы шәрият буенча бала ятим үсәргә тиеш түгел, аның братын үләндерә, аның хатыны Хадичага. Шулай була. Да, вот аның родной браты Хади, ул аның ылын инде. Ну, ул асырамый, бабайда ул асырана. Вот шул Шәрифтә. Ул әйтә, ылсыз калдым, оныгым мине ылымны алмаштыра да. Менә элемтә буламы аның белән? Менә Мөхәммәд Шакир паша белән элемтә буламы? Әнисе, туганнары бар бит әле башкалар. 12 брат булганнар дисез, 12 туган. Шакир пашаның вот шул икенче браты Хади 2 кат Төркиягә барып килә. Хатына өйләнгәне. Да. Первыйында баруында инде әйтә, что мин синең хатыныңа өйләндем, миңа рөхсәт ит инде, разрешать ит. И бик күп подаркалар алып килә уланнан. Икенче кат барганда, к сожалению, аның әтисе үлә. Ул инде кайтып килә. Шакир паша акча күп бирә. Аның зәрәтенә имәннән ясаган сруб куялар. И зур таш куялар. Ташта язылган Сәйит дип, туштуалар Мөхәммәд пророкның тибеннән килгән дәвамнары. Фирдәүс ханым, бик зур рәхмәт сезгә. Бик күп эш эшләгәнсез. Әле моның эше дәвамлы булыр, Алла бирсә. Кабат Төркиягә барырга җыенасыз, туганнарыгыз белән очрашырга җыенасыз. Иншалла. Алар белән очрашып караганыгыз бармы булай? Күзгә күз карашы. Илмира кызым очрашталар белән. Сезнең күреп караган юк әле. Мин барырга җыенып торам. Бирсен Ходай, очрашырга язсын, Алла бирсә. Амин, я Рабби. Рәхмәт шундый изге эшегез өчен. Бу эш дәвамлы булсын, Алла бирсә. Әле без тагын китапларның дәвамын күрербез. Күрерсез Исән иншалла. сау кайтып җитегез. Андагы безнең милләттәшләребезгә сәлам җиткерегез. Бик зур рәхмәт сезгә. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Пензадан килгән милләттәшебез Шакир патшаның оныгының оныгы Тумеркина Фирдәүс Кәзим кызы булды. Мин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән саубуллашам.